Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Ул халыкныкы Казанда мәшһүр җырчы Әлфия Авзалова үзәге ачылды. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чаралар дәвам итә. Күп милләтле Әлки районыннан репортаж. Республиканың югары уку йортларында коронавирустан массачыл прививка ясатуга кирештеләр. Уртак проектларны гамәлгә ашыру буенча Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында Кубань өлкәсенең ире предприятиесе генераль директоры Алексей Прокопенко белән очрашты. Элек әлеге компания Яшел Үзәндә сәнәгать мәйданчыгында күпләп бүлү үзәге ачкан иде. Рөстәм Миңнеханов йөк машиналары җитештерү өлкәсендә хезмәттәшлекне үстерү турында компания идарәсе рәисе Шәүкәт Умурзаков белән фикер алышты. Җитештерүче Үзбәкстанда КАМАЗ җәмгыяте белән бергә эшли. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Казанда Туган авылы милли комплексында булды. Һөнәрчеләр, рәссамнар күргәзмәсе, дини һәм дөньяви кием коллекциясе, татар ашлары гомумән мәдәниятебезнең үткәнен, бүгенгесен чагылдырган милли мәйданчыклар Туган авылында даими күренеш. Җәяүле сәфәр вакытында Татарстан президенты әлеге мәйданчыкларда булды. Туристлар белән аралашты, кунакларга Туган авылын биләмәләрендәге кафе һәм рестораннарда пешерелә торган милли ашларның рецептлары турында да белешмә бирелде. Теманы дәвам итәбез. Казанда халык җырчысы Әлфия Авзалова исемендәге милли мәдәни үзәк оештырылды. Туган авылым комплексында урнашкан үзәк ачылышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Легендар җырчының исемен мәңгеләштерү чарасыннан безнең махсус репортаж. Әлфия Авзалованы халык ничек бар, шулай чаялыгы, гадилеге, туры сүзе, бар булмышы белән үз кызы итеп кабул итте. Аны белгән буын күңелендә Әлфия апа моң булып яши, шуңа да ул еш кына моң патша бикәсе дип телгә алына. Иң беренче халыкка күрсәтергә кирәк. Хәзер бит инде туризм дигән әйбер үзегез беләсез, Аллаһка шөкер безнең Казанда бик күп туристлар йөри, Татарстаннан, Башкортстаннан киләләр. Аларга кызык, килсеннәр, карасыннар. Әни бит үзе әйтте. Менә күлмәкләрне, әрәм була инде мин үлгәч. Мин әйтәм, син үлгәч, әрәм булмый, курыкма. Шуңа күрә менә аның күлмәкләре монда, аның пластинкалары монда. Мин уйлыйм, кешегә кызык булачак. Һәм иң беренче яшьләр өчен без аны эшлибез. Истәлекле вакыйгада катнашкан Салават Фәтхетдинов үзәкне тормыш кайнап тора торган очрашу, танышу, фикерләшү, яңа җырлар тәкъдир итү урыны буларак күрә. Шәкертләрен дә яңа уку елыннан махсус шушында җибәрергә җыена. Беренче бездән тора. Без башларга тиешбез. Но бу үзәкнең киләчәге матур дип уйлыйм, чөнки бик матур урында тагын Казан уртасында моннан да матур урын сатап була. Әлфия апаның туры килә бөтен халәтенә, ул җаны тәне белән авылшан, авыл җанлы кеше. Менә ниһаять Туган авылым үзәгендә Әлфия апаның үзәге булды. Һәм киләчәге Аллаһка шөкер матур булачак. Тормышымда әнидән һәм хатыным Ләйсәннән кала Әлфия апаны яратам дип форсаты чыккан сайын искәрткән Салават Фәтхетдинов Әлфия апа истәлегенә һәйкәл куярга тәкъдим иткән иде. Кызганыч, әлегә сүз белән гамәл арасы олы юл кебек озын, әмма шунысы бәхәссез, Әлфия апа бер генә. Айтасым килә, Әлфия шикелле кеше больше юк, дөньяда юк. Әле юк. Без аны гомер буе яраттык, ул да безне яратты. Ойга 20, көненә 3 концерт куя идек дип искә ала гомерлек тугры юлдашлары. Гастрольдән кайтабыз да 1 сәгать утырада иде, извините,
Карим сағындым. Бәтә Михай бит булды. Юк, килә. Все. Әлфия апа кебекләр турында эчендәге тышында диләр. Ул аның бөтен барлыгында чагылайды. Әнә бит яңа буын сынчысы җырчыны тыңлап үсмәсә дә, тош үзенә ошатып сынын куеп куйган. Была проведена очень сложная работа. Әлфия Авзалова турында бик күп материаллар белән танышып чыктым. Айруча җырларын тыңладым. Кызы Зөлфия дә Әлфия апага бик ошаган. Шулар тәэсирендә эшкә тотындым һәм җырчы образын ак төстә сурәтләргә булдым. Сәхнәдән халыкка яктылык, нур беркүче. Үземчә максатыма да ирештем. Эшемнән канәгать калдым. Несущая свет со сцены, и сама она светлая. Вот так вот. Әлфия Авзалованың тормышын һәм иҗатын чагылдырган әлеге үзәкнең бизәлеше, күргәзмәләре беренче карашка гадәти кебек тоела. Әмма дизайнер аңлатуынча, Әлфия апага хас үзенчәлекләр дә исәпкә алынган. Bütün фотографиялар, bütün тормышны Әлфия Авзалованың. Андарысында бар bütün лауреат конкурсларны. Андарысын иң кызык әйбере анда безнең bütün әйбере аның алтыннан ясалган и иң яраткан аның төсе. Әлфия апаның яраткан төсе зәңгәр. Зәңгәр үзәк эчендә шулай ук гармоннар күргәзмәсе дә аерым урын алып тора. Аны Расих Сабирҗанов бүләк иткән. Әлфия апаны инде без кечкенәдән белеп үстек. Аның җырларын тыңлап үстем. Үзендә күреп үстем. Авылга килә иде концерт белән, артыннан шулай ярып бара идек. Артистлар килгәч бит инде авылда. Bütün халык каршылай иде, затып кала иде матур гына, концертлар тулы, заллар тулы була торган иде. Һәм аның менә шушы үзе халыкчан булуы, bütün халыкны үзенә халыкчанлык шуннан килә инде. Халыкны ярата белергә кирәк. Халыкчан җырчының урыны туган авылымда булырга тиеш дип Радик Абдрахманов әлеге үзәкне нәкъ менә биредә төзергә тәкъдим итә. Бик матур бездә. Без бит аны яратып ясадык. Сон анда концертын да эшләдек. Анда матур итеп бөтен нәрсәне ясадык. Әлфия Авзалова исемендәге фестиваль лауреаты үзәк ачылышында катнашкан Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм башка рәсми кунаклар алдында чыгыш ясады. Шулай ук җырчының кызы кунаклар өчен экскурсия үткәрде. Әлеге үзәкне яшьләр өчен зур үрнәк дип атады Татарстан мәдәният министры Ирада Әюпова. Бик зур үрнәк. Нәрсә ул күрсәтә? Һәрбер кешенең үз хыялы булырга тиеш. Һәм ул куркмыйча шушы хыялга барырга тиеш. Һәм шушы үзәктә аның иҗат юлы да күренә, аның иҗаты да күренә. Һәм һәрбер кеше сәхнәгә чыгып үз сәләтен күрсәтергә шушы өчен bütün мөмкинлекләр монда бар. Яратам дисең син шуның өчен бар дөньямны онытам дисең син. Юргам син онытма дөньяны шул дөньяда. Мин яшим бит онытма син аны. Әлфия апа сәхнәгә борынгы җырлар белән килә. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләгәндә Кәккүк белән таныла. Аннары Казан сөлгесе, Гөлҗамал һәм тагын 500дән артык җыр. Гомеренең соңгы көненә кадәр тормышка гашык иде Әлфия апа. Ул үсмер чактан язмыш сынаулары белән көрәшеп чыныккан, шуңа да яшәүнең икмәк валчыгының кадерен белгән җырчы. Аны хәтта хастаханәдә ятканда да җырлаган диләр. Әлеге җырдагыча соңгы чиккә барып җиткәндә дә туйдым синнән дөнья димәде. Язмыш Әлфия апаны ничек кенә сынамады. Шуңа да карамастан берсеннән берсе тырыш ике кыз үстергән бәхетле әни иде ул. Кызлары аның исемендәге фонд оештырып яңа талантлар ача. Фестивальдә катнашучылар Әлфия Авзалова эзләреннән чит илләрдә концертлар оештырды. Хәзер аңа багышланган аерым мәдәни үзәк ачылды. Туган авылым хәзер Әлфияле булды.
Бүген Әлфия апа үзәге ачылып китте. Монда һәр җирдә Әлфия апаның рухы бөркелеп тора. Ә менә бу аның искиткеч пәрәмәчләре кабып карыйм әле. Бик тәмле. Әлеге пәрәмәчләр махсус Әлфия апа рецепты белән пешерелгән. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген 6-нчы чакырылыш Республика Дәүләт Советының 23-нче утырышы була. Депутатлар парламентның быелның 1-нче ярты еллыгындагы эшенә йомгак ясый. Мәгълүмат белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның чыгыш ясавы көтелә. Утырышта республиканың 5 һәм 7 федераль закон проекты карала. Алар җир һәм экология кодексы, корал сатып алуга хукук бирү яшен 21 яшькә кадәр күтәрү, урманнардан файдалану, коррупциягә каршы көрәш белән бәйле закон проектлары. Көн тәртибенә шулай ук 2020 елда Татарстан Республикасы Хисап палатасы эшчәнлеге турында хисап кертелгән. Татарстан Дәүләт Советында Бердәм Россия фракциясе җитәкчесе Юрий Камалтынов муниципаль депутатларны сайлаучылар наказларына игътибарлырак булырга чакырды. Ул бу хакта Дәүләт Советында 2021 елның 1-нче ярты еллыгында сәяси партиянең эш нәтиҗәләре буенча матбугат конференциясендә белдерде. Барлыгы 10 утырыш үткәрелгән. Фракция әгъзалары Татарстан Дәүләт Советына 28 закон проекты керткән. Хисап чорында үз округларында һәм беркетелгән районнарда, шәһәрләрдә фракция әгъзалары тарафыннан 2684 кешене кабул иткәннәр. Ә төбәк иҗтимагый кабул итү бүлмәсенә 1113 кеше мөрәҗәгать иткән. Икенче ярты еллыкта бу саннар артыр дип көтелә. Бу алда торган сайлаулар белән бәйле. С августа месяца в рамках действующего законодательства будут принимать участие в мероприятиях по встрече с избирателями. Они не будут заниматься агитационной работой, потому что депутаты, они не наделены таким правом. Но в рамках избирательной кампании это тоже важный элемент работы. Мәктәп театрларындагы яңа куелышлар, халык һөнәрләре түгәрәкләре туган телләрне өйрәнү өчен яңа факультатив дәресләр ачу. Республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы актив дәвам итә. Берничә милләт вәкилләре яшәгән Әлки районында нинди чаралар уздырыла? Аларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шейхразиев күреп бәяләде. Ул мәгариф учреждениеләрендә булды. Эшче төркем утырышында милли вәзгыятьне гамәлгә ашыру буенча фикерләрен җиткерде. Базарлы Мата гимназиясе атаклы татар язучысы фронтовик Нәби Дәүли исемен йөртә. Укучылар әдипнең иҗатын, бирәк тә сугыш чоры турындагы гыйбрәтле әсәрләрен яратып укый. Биредә төрле телләрдә аралашалар. Тукай әкиятләрен инглиз телендә укыйлар, чуаш телен, туган як тарихын тирәнтен өйрәнәләр. Төрле милләт киемнәренә киенгән нәниләр чуаш телендә иркен аралаша. Халык уеннарын, гореф-гадәтләрен күрсәтә. Адырга ташлапыр, үгендем ларза. Адыр. Милли тәрбия мәктәптән ук башлана. Кайынкай балалар бакчасында балалар 2 дәүләт телен өйрәнә. Татар телендә дөрес итеп сөйләшү өчен дәреслекне үзләре әзерләгән. Здесь тоже это правильно выговаривать татарские слова. Очень хорошая книга. Александр Федорович, мы такую же подарили. Я уже изучаю каждый день. И вам тоже хотим подарить. Балалар иҗаты йорты яраткан шөгыльләр үзәге. Балалар үзләре курчаклар өчен милли киемнәр тегә, халык һөнәрләрен үзләштерә, үз куллары белән төрле әйберләр ясый. Год разных языков, конечно, для нас очень важно, если каждый человек будет знать язык матери, будет знать свою родословную, будет гордиться, власть будет помогать в части открытия групп дошкольных образовательных учреждений, классов и школ, тогда, конечно, будет очень здорово. Түгәрәк өстәл утырышында Әлки, Аксубай, Нурлат, Спас районнарында милли тәрбия һәм белем бирүнең торышына анализ ясалды. Укытучылар методик әдәбият, китаплар белән тәэмин итүгә, 1нче сыйныфтан күпме баланың үз туган телендә белем алуына игътибар ителде. Тагын бер четерекле тема – катнаш гаиләләрдә баланың милләтен билгеләү. Ул сабыйның теле ачылган чагыннан ук мөһим. Но как же ребенок уже идет в дошкольное образование, и мы не можем сказать, какой он национальности. Алай Буламны ведь надо доходить, объяснять, и все-таки эта цифра Республики Татарстан. Смешанный брак, я еще раз повторюсь, мы не против смешанного брака. Мы приветствуем создание счастливых семей. Но если это идет в категории смешанный брак,
то мы им сразу должны определиться вместе с именем после родов, и сразу должна у ребенка появиться и национальность. Мәгариф һәм фән, мәдәният министрлыклары, халыклар ассамблеясе, иҗтимагый палата җитәкчелегенә чираттагы йөкләмәләр бирелде. Төп максат туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында теләсә кайсы милләт вәкилләренә, туган телләренә, гореф-гадәтләренә, мәдәниятләренә тулырак тартылу мөмкинлеген бирү. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Линар Хәбибуллин, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Әлки районы. Республикада ковидка каршы вакцина ясату дәвам итә. Максат көз айлары башланганчы массачыл иммунитетны формалаштырырга өлгерү. Югары уку йортларында да бу көннәрдә прививка ясатучылар артты. Югары уку йортларында мәҗбүри вакцина сату турындагы яңалык чыгарылыш имтиханнары чорына туры килде. Әлегә статистикада прививка сатучылар күп түгел. Архитектура төзелеш уку йортында беренчеләрдән булып вакцина сатырга кирештеләр. Нам бы хотелось, чтобы Безнең җитәкчелекнең коллектив иммунитеты булуын теләр идек. Без студентлар һәм хезмәткәрләрнең прививка сатып 1 сентябрьдә уку процессына әзер булуларына өметләнәбез. Югары уку йортында коронавирусга каршы актив вакцина сату башланды. Табиблар атнага беренче тапкыр килә. Прививка сатмаучыларны тулай торакта яшәргә кертмәүләре мөмкин. мы никого не принуждаем. Без бер көнне дә мәҗбүр итмибез, бер көнне дә эштән җибәрмибез. Студентларның укуларын ташлаттыра алмыйбыз. Прививка сатмаучыларны дистанцион форматта укытырга җыенабыз. Шул рәвешле Роспотребнадзор оешмасы баш санитар табибының карарын үтибез. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе күп кенә уку йортларына күрсәтмәләр бирде. Барлыгы 35 оешма. Федераль университетта вакцинаны үзләрендә ясыйлар. Әлегә яңа кагыйдәләр юк. Медицина, авиация, химия, технология уку йортларында да прививканы ирекле рәвештә генә саталар. Общего постановления об обязательном Республикада мәҗбүри вакцина ясату турында гомуми карар юк. Сүз ковид чирагы теркәлгән һәм таралу куркыныч булган учреждениеләрдә прививканы оештыру турында бара. Башка төрле йогышлы авырулар, мәсәлән, кызамык яки паротит килеп чыкса да, шундый ук схема буенча эш итәләр. Бер кеше авырса да, барысына да вакцина ясыйлар. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Әлки районы игенчеләре дә уракка кереште. Быел игеннәр иртәрәк өлгерде, шуңа уракка да гадәттәгедән алданрак тотындылар. Бөртекнең дымлылыгы комбайнчыларга кырларга чыгарга мөмкинлек бирә. Юго-Восточная Аликеева хуҗалыгының сөрүлек җирләре 14 000 гектардан артык. Бу мәйданнарда көзге һәм язгы культуралар, шулай ук көнбагыш, күп еллык үләннәр чәчелгән. Аграрийлар уңыш мул булмас диләр. Шулай да хәзер ашлыкны барлык технологияләрне үтәп югалтуларсыз җыеп алуның мөһимлеген яхшы аңлыйлар. Быелгы елда уборканы иртәрәк башларга туры килде. Погода шунарга өттерде инде. Хәзер яңгырлар яздан бирле бер 2 тапкыр яугандыр. Анысы да незначительный. Шуның өчен карлар тизрәкләре башка елларга караганда, башка елларда 15 июльдә чыга идек. Убырка менә быел 5 июльдә чыгара туры килде. Мөслим эшмәкәренең теленне йотарлык каклаган казы, Казан чәкчәге баллы сабантуй торты. Татарның бренды булган әлеге ашамлыкларга, милли сувенирларга ихтыяҗ арта. Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры милли марка белән ашамлыклар, товарлар җитештерү, гомумән хәзерге базар шартларында кооперация системасын үстерүнең мөһим мәсьәләләренә багышланды. Студия кунагы Татарстан Республикасы милли сәүдә маркасы предприятиесе генераль директоры Илсур Сафиуллин безнең дә берничә сорауга җавап бирде. Илсур Миңнурович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Сөйләшүне совет чорында гөрләп торган кооперация системасын искә алудан башлыйк әле. Әлбәттә, совет чорында кооперация ул яхшы эшләтеп әйтергә була. Тик аның бит инде тамырлары совет властеннан гына килми, советлар чорыннан гына килми. Ул 1890 елларда барлыкка килгән безнең Россиядә. Инде 17 елга кадәр ул үзенең күп кенә уңышлары булган аның. Ул вакытта кооперация берләштергән бик күп халыкны, аларның Россия кооперациясының үзенең сәүдә йортлары булган Европада, үзенең пароходлары булган, үзләренең складлары булган, тимер юлда эшләүче вагоннары булган. Шуңа күрә дә инде ул банклары булган кооператорларның. Совет чорында инде ул әзрәк 2нче ел белән китте. Ул авылда яшәүчеләрне тәэмин итү белән шөгыльләнде кооперация.
аларны тәэмин итү һәм анда җитештерелгән артык азыкларны җыеп, аларны шәһәр кешеләренә бирү. Шәһәрдә хәзер Казанда менә Альсада кооператив кибет бар иде, анда мондай кибетләрдә булмаган әйберләр кыйммәтрәк бәягә сатып алырга була иде. Аның ул вакытта менә бу дефицитны бетерү өстендә эшләгәндә кооперация булыша иде әлбәттә. Дөнья күләмендә татарны таныткан милли брендлар җитештерүне үстерүнең киләчәге нинди? Әлбәттә, менә бүгенге көндә инде дөньяда кооперация белән ул юнәлеше аның үсә бара. Бөтен дөньяны алганда 1 миллиардка якын җир халкы бүген кооперативларда торалар. Бу әлбәттә күп сан. Шуңа күрә дә инде бездә дә кооперация үсешенә игътибар бирелә. Тик әле менә соңгы вакытта бу безнең авылда эшләүче кичкенә хуҗалыкларны берләштерү белән генә шикләнеп кала дип әйтергә кирәк. Кооперациянең аның юллары бик күп. Куллану кооперациялары ясау бүгенге көндә бик яхшы булыр иде. Менә бергә эшләп, үзләренең ихтиҗларын канәгатьләндереп, арзанрак бәягә эшләү бүгенге көндә шундый оешмаларны оештыру ихтиҗ булып тора бүгенге көндә. Дөнья күләмендә татарны таныткан милли брендлар җитештерүне үстерүнең киләчәге нинди? Әлбәттә, менә безнең республиканың бу милли сәүдә маркасы ул республиканың бренды булып тора. Шул вакытта республиканың сифат билгесе булып тора. Biz инде бу бренд астында, бу тамга астында дип әйтергә кирәк татарча, җыябыз республикада эшләүчеләрнең товарларын бер күләмдә. Алар шул бренд белән берничә җитештерүче чыгарырга мөмкин үзенең товарларын. Менә мәсәлән, Казан чәкчәге дип аталган безнең бренд белән чыккан чәкчәктә анда катнаша бүгенге көндә 3 предприятие. Шулай ук Татарстан балы безнең бар 6 Татарстан балы дип атала бездә. Анда 6 төрле бал бергә җыелып сатыла. Монда инде безнең 3 умартачы эшли. Татарстан сәүдә маркасы тамгасы астында җыю үзенә күрә бер кооперация булып тора дип әйтергә кирәк. Ашамлыклардан тыш сувенирлар әзерләп сатуда эш ничек тора? Сувенирлар белән әле бик яхшы эшләмибез, чөнки монда бик примитивный безнең примитивный әйтеп булмый инде. Таралган инде товарлар безнең түбәтәй, аннан соң инде магнитлар сатылалар. Җитешмәй безнең милли әйберләр. Мәсәлән, Шүрәле статуэткасын ул бит инде безнең билгеле ишетелгән әйбер. Шуның образларын ясаган бүгенге көндә статуэткалар юк, магнитлар юк дип әйтергә кирәк. Дөньяның татарлар яшәгән төбәкләрендә милли брендларны тәкъдим итүне оештыруны ничек күздә тотасыз? Суши саталар икән, ул безнең ассоциация Япония белән. Әгәр дә саталар икән инде пицца, безнең ассоциация Италия белән килеп чыга. Бургер икән Америка белән. Шуңа күрә дә менә бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессы каршында татар азыкларын читтә таныту исәбеннән төркем оештырылды. Ул төркем буенча без әйтәбез инде безнең чит төбәкләрдә яшәүче кешеләр үзләренең шушы татар азыкларын сата торган кафелар, анда ниндидер мәйданчыклар ачсалар шәп булыр иде. Аларга шул татар конгрессы аркылы булышырга, безнең предприятие аркылы булышырга тәкъдим итәбез бу эшләрне. Әгәр дә Татарстан азыклары дигән ачылса, ниндидер кафелар, эчпешмак, монда безнең түбәтәй не бар, франшизасы бар. Аларны шулай җәелдерсәк, хотя бы Россия күләмендә. Ул вакытта инде бу безне күбрәк танытыр иде, игътибар татар халкына күбрәк игътибар бирер иде дип уйлыйм мин. Илсур Миңнурович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Республикасы милли сәүдә маркасы предприятиесе генераль директоры Илсур Сафиуллин белән әңгәмә карадыгыз.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.